Новые стандарты жизни в жилом комплексе «Солнечный город Супер». Звони, телефон в Казани 222 5 333. Вот здесь на сосне я как-то шел утром, и сидит на ветке крупная птица. Бинокль бірнеше фотоаппарат, шуларны ала да Наил Мансуров ауға қозғала. Үстәге киім оңайлы, тұнық түсті болырға тиеш. Фотоға түшіру білен ол бала шағынан қызықсына башлый. Бірінші аппараты смена була. Бала шақ мауғылары хәзір шын шұғылға өрілген. В том году я вышел на пенсию. Узган ел лайыклы ялга чыккач Алабугага күчтем. Әлеге парк йортыма якын гына. Монда кыш көне кошларның бик күп төрен очратып була. Фотомылтык сатып алдым һәм төшерә башладым. Ауның әлеге түрі белән ныклап 1 ел элек кенә шөгыльләнә башласа да, нәтиҗәсе күз алдында. Җәен объективына күбәләкләр аулый ул, кышын кошлар эләктерә. Аның кабатланмас фотоларын интернет битләрендә күреп була. Аучының фотомылтыклары берничә. Менә монсы мәсәлән, объектны 25 тапкыр якынайта һәм агач башындагы кичкенә генә кышчыкның да шундый яхшы портреты чыга. Отсылаю свои фотографии. Мин фотоларны Америкадагы халыкара мониторинг үзәгенә җибәрәм. Быел Татарстан дөнья күләмендә 7нче урын алды. Анда юлланган 200 фотоның 20се минеке. Аучының планнары зурдан. Шит илләр, өлкәләргә барып, андагы тормышны төшерәсе килә. Әлегә төннәрен галәм киңлегендә ай йолдызлар тирәсендә йөзә. Айны аулый. Алабугадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта БНВ YouTube каналында карагыз.